Dostlar, selam. Selam dostlar. Bugün indi iң жайгы, иң тіке тапшыру болав десем де, ялгыш болмас. Ne işin әлі olamaz? Неге Зульфия, сен өзің бит сөйледің, саяхатқа барып айттым deyip, шоң турында тапшыруда сөйлермін дедің. Енді... Әйде сөйле. Dostlar, мен тапшырудамында сізге һәм Алмазға эш нәрседе екенін аңғатырға тырышырмын. Әліге сінің білен Алмаз? Һәм Зульфия? Башлайбыз ма? Башлайбыз. Әйде, сөйле, нешек анда нәрселер көрдің, бәлки магнитиклар алып қайтқансыңдар. Алмаз, ол нәршінде шәһәр еме. Онан магнитиклар, сувенирлар алып қайтып болды бек мөһим түгел. Онан рухи азық алып қайтасың. Һәм нинди шәһәр инде ул? Ул Әлмәт шәһәре. Әлмәт? Безнең Татарстандағы Әлмәт. Зульфия, мен де сен саяхат етем дедім бит. Мен де сенен бірәр Түркияда болғансың деп ойладым. Алмаз, бик білесің келсе, біздің Татарстан ішінде де бик әйбәт етіп саяхат етіп болам. Нешек инде ул? Сен ышанмайсың инде? Юк, ышанмайм. Біз сиңа мұны Татарша өткен сәхифәсендә Әлмәт шәһәрендә талия белән исбатларбыз. Әйдә, карап карыйк алайса. Әйдәгез. Сәлем, сіңле Татарша өткен сәхифәсе һәм мин Талия ышандырып әйтә алам. Минем белән сез тиз арада рәхәтләнеп ял итәргә өйрәнерсез. Әлеге шәһәрне Татарстан Республикасының нефть башкаласы дип йөртәләр. Әлеге шәһәрдә һәр 3нче кеше нефть белән бәйле өлкәдә эшли. Һәм әлеге шәһәрдә менә шулай торып торганда да нефть исе килә шикелле. Ләкин уйламагыз, монда нефттан башка да кызыклы әйберләр бик күп. Бүген үзем күрсәтәм. Әлмәт халкы саны буенча Татарстанның иң зур 4нче шәһәре. Ул меңләгән кешеләрне үзенә җәлеп итүче алга киткән шәһәрләрнең берсе. Промышленность ягыннан зур һәм уңайлы. Шәһәрнең тагын бер үзенчәлеге шул. Биредә яшьләрне җәлеп итү өчен барысы да эшләнә. Ләкин инде нефть турында сөйли башлаганбыз икән, сезнең игътибарыгызны һәйкәлләргә юнәлтәсем килә. Аларның соны шәһәр буйлап бихисап. Мәсәлән, минем артымда хәзер нефтчыларга багышланган һәйкәл. 1984 елда 2 миллиард тонна кара алтын, ягъни нефть чыгарылу уңаеннан биредә нефтчеләргә багышлап беренче һәйкәл куела. 2007 елның августында шәһәрдә 3 миллиард тонна нефть чыгаруны билгеләп үтәләр. Бу вакыйга уңаеннан Ленин урамы белән Төзүчеләр проспекты кисешендәге нефть фонтанын символлаштыручы яңа һәйкәл куела. Нефтька, нефтчыларга багышланган һәйкәлләрдән башка һәр кырда, һәр басуда, юл буенча барганда менә шушындый нефть каланчаларын күреп була. Минем мәсәлән бүгенге көнгә кадәр аларны күргәнем юк иде. Миңа калса бик кызыклы. Үзегез дә килеп карый аласыз. Мураллар, ягъни граффитилар турында да аңлатырга кирәкми. Бу Әлмәтнең тагын бер фишкасы. Һәр 3нче бинаның диварларын милли һәм шул ук вакытта заманча рәсемнәр бизи. Кызыклы факт, Әлмәтне Рәсәйнең Сәпитләр башкаласы дип йөртәләр. Бу ничек килеп чыккан дисезме? Берничә ел элек шәһәрнең башлыгы Айрат Хайруллин Әлмәттә бисәпитләрне өстенлекле транспорт төренә әйләндерергә теләгән һәм Даниядан махсус экспертлар кайта һәм бу идеяны чынга ашырырга булыша. Хәзер инде Әлмәтнең теләсә кайсы почмагына әлеге транспорт төрендә барып җитеп була. Мин дә киттем Әлмәтне карыйм. Хәзер шәһәрдә 50 чакрымга якын велосипед юлы бар. Алар бөтен үзәк районны кылачлаган. Даниялеләр тәкъдиме буенча юл эшләренең барлык этапларында да махсус асфальт кулланылган. Ул махсус материал белән капланган үсемлекләрнең тамырларына зыян килми, озак еллар яңартуны таләп итми. Биредә хәтта велосипедлар өчен махсус светофорлар эшли. Әлмәтнең тагын бер визит карточкасы Татар дәүләт драма театры. Әмма җәй көне булу сәбәпле әлеге сезон ябык. Шуңа күрә спектакль карый алмыйбыз. Тик борчылырга сәбәп юк, аның каравы Әлмәттә урам театрлары эшли.
Менә без бөтенебездә традицион театрларның нәрсә икәнен беләбез, алар кая чыгыш ясаганын беләбез. Мәсәлән, минем спектакль карыйсым килсә, мин театрга барам да, һәм аны театрда карыйм. Әмма инде урам театры булгач, сезнең чыгышларыгыз кая бара гадәттә? Безнең чыгышлар совхозда, парковкаларда, майданларда, магазин янында, төрле шәһәрләрдә. Урам театрлары алар күбесенчә перформанс куялар, яме? Ул ниндидер сценарий буенча барамы, әллә ул шундый импровизациямы? Төрлечә була, сценарийда була. Мәсәлән, Архангельскта мин күрдем урам театрны, ул Шекспирны куйды. Бездә бар партитура, без сюжет буенча эшлибез. Также импровизациясы бар. Дуслар, бүгенгә мин сезнең белән саубуллашам, ләкин әлбәттә әле кызыклы урыннар бик күп. Димәк, икенче атнаны монда очрашабыз. Ярый, Зөлфия, шуннан да Әлмәттә ял итеп була икән. Ансын аңладым. Ә менә тагын Әлмәттә нәрсәләр белән шөгыльләнеп була? Мин бер вакытларымда Әлмәт белән Казанны чагыштырдым. Казан белән. Менә мәсәлән, бездә Кремль ярбуе бар. Без монда велосипедларда йөриләбез, самокатта, дуслар белән очрашабыз. Гомумән яшьләр үз вакытын уздыра монда. Шулай бит? Әлмәттә беләсезме нәрсә бар? Нәрсә? Пляж. Анда шулай ук яшьләр килә, күңел ача, шулай ук бер-берсе белән аралаша, гомумән шулай ук вакыт. Ярый, алайса, Зөлфия. Менә безнең Казан инде бөтен кеше белә, театрлар белән бик бай. Менә Әлмәттә театрлар бармы икән? Бар, Әлмәтнең театры гомумән Татарстан һәм Рәсәй буйлап гастрольләр итә, һәм Әлмәтнең үз Әлмәт шәһәрендә яшәүчеләр дә гомумән театрга йөрергә үзләре дә бик ярата, нәкъ татар театрлары. Шәп. Зөлфия, менә иң мөһиме халык, кеше, менә нинди анда кешеләр? Кешеләр анда шундый кызыклы, иҗади һәм алар ничектер менә үз эшенә гашыйк. Һәм шундый кешеләрнең берсе белән без сезгә инде әңгәмә яздырмыйча калмадык. Алайса инде әйдә, безнең тамашачыларыбызга күрсәтик. Әйдәгез, карыйбыз. Сәлам дуслар, бүген мин сезне бер генә шәхес белән генә түгел, эшчән, талантлы әлмәтлеләр белән таныштырырмын. Чөнки без Әлмәтнең Пешән базарында. Пешән базары ул татар халкы өчен кечкенә генә бәйрәм. Монда татар колориты белән бизәнү әйберләре, кием, савыт-саба һәм бик күп кызыклы әйберләр сатып алып була. Хәзер мин Әлмәт дизайнерлары янында басып торам. Менә анда матур изүләр, колфаклар, сумкалар бар. Менә сез ничек бу эшкә кирештегез? Мин балалар технопаркы акваториумында менә укытучым белән шулай шулар белән шөгыльләнгәнгә мин дә шулар белән кызыктым һәм изүләр ясый башладым. Шулай ук колфаклар тегә башладык. Сез менә өйрәткәндә ничек менә балалар кабул итәләр? Балалармы сезгә ничә яшьтәге кешеләр килә ала? Безгә балалар кичкенәдән йөриләр, иң беренче класслардан тотынып, беренче инде анда алар кул эшләре белән тегәләр, аннары инде зрәк зурак булгач, мин аларны машиналарда тегергә өйрәтәм. Әлбәттә, аларны кызыксындырыр өчен үзеңә ул эшләрне эшләргә кирәк бу белән. Менә мин үземнең эшләрем белән, төрле чараларда катнашуым белән аларны бик кызыксындырам. Менә сиңа авырмы иде өйрәнергә? Ничек менә процесс үтә менә? Монда бик күп түземлек кирәк һәм инде теләк кирәк. Үзеңнең теләгең булса, булар бик күңелгә ятышлы һөнәр. Сатып алулардан тыш биредә төрле темаларга остаханәләр һәм дискуссияләр узды. Спикерлардан Урбан Татар беренче альтернатив радиосының авторы, эшкәртүчесе һәм техник директоры Илхам Шарапов, Ем Music Татар инди лейблының директоры Ильяс Гафаров, Айда учи татарча тапшыруның алып барышчысы Элиза Набиуллина һәм башкалар иде. Мин Пешән базарын бик яратам, чөнки монда шул хәтле тәмле ризыклар бик күп. Һәм менә Әлмәттәге яшәүче кешеләр менә шундый тәмле әйберләр ясыйлар да. Сөйләп китегез әле, менә ничә ел инде менә
Бу кондитерский әйберләр ясый башладыгыз сез менә Әлмәттә. Исәнмесез. Менә без эшли башлаган магазинда инде 10 ел элек җитештерелә башлады. Трайфллар, профитрольләр, төрлесеннән төрле тортлар. Тортларыбыз да бик спрос белән кулланыла дисәң була. Даже шаллы казаннардан даже килеп алалар. Пирожныйлар нәрсә ясалган дисәгез яхшы, качественный шоколад, миндаль уны, төрле орехларның уннары кушыла кулланыла. Менә кондитерлар үзләре өйрәнгәнме, яисә каядыр барып өйрәнгәнме? Алар чит илдә укып кайткан кондитерлар. Югары белемле. Аларга инде нинди вопрос белән килсәләр дә, алар любой вакыт нинди сорау белән килсәгез дә сезгә җавап бирәләр. И алар рецептында күрсәтәләр, сезгә ясап та күрсәтергә мәгълүм. Димәк, сез Әлмәткә килсәгез, әлеге продукцияне ашамыйча кайтмагыз. Биредә менә шундый кызыклы инсталляция, яисә фотозона дип әйтсәк була. Монда менә шундый татар халык киемнәрен киеп, монда кызлар да, егетләр дә матур итеп татар костюмнарын киеп, әйме? Фотога төшәләр. Хәзер без аны ничек икәнен күрсәтәчәкбез. Пешән базарында иҗатка да урын бар иде. Татарстанның төрле почмакларыннан килгән рәссамнар урамда офлайн режимда рәсемнәр ясадылар. Һәм хәзер безгә шәхсән өстәханә үткәрәчәкләр. Исәнмесез? Исәнмесез. Нишлибез без? Что мы будем делать? Давайте что-нибудь научите меня сделать. Ну да, я могу в режиме такого 5-секундного мастер-класса провести небольшой перформанс, так сказать, и показать, как выливаются краски на холст. Здесь в основе татарский орнамент. Да? Здесь размешана акриловая краска. Это просто слой на слое дублируется. Но при том, когда мы выливаем из стаканчика содержимое, мы проявляем свое внутреннее состояние. То есть мы рисуем чувствами и эмоциями. И сейчас я это продемонстрирую. Бывают различные способы выливания акрила на поверхность. О, бик матур килеп чыга бу, дуслар. Нужно немножко раскрыть этот флюид, дать ему потанцевать немножко на холсте, на поверхности, при этом закрыть всю поверхность самой фанеры. Это очень успокаивающая техника рисования. Бик тынычландыра, дуслар, әлбәттә, һәм менә шундый матур, стильле, берәр кая өйдә дә элеп куйра була, кухняда да куллансагыз була дип әйтсәк була, әйме? Кайнар чәйнекләрне куярга ярыйдыр инде. Сез, потом мы высушиваем или как? Киптерәбезме без аны? Да, это после высыхает. Всего акриловая краска сохнет в порядке 4 часов. Она становится матовая. Но после того, когда, если захочется создать вот этот же блеск, да, который сейчас присутствует, можно покрыть лаком. Бик матур, очень красиво. Рәхмәт. Менә шундый талантлы, кызык кешеләр Әлмәттә яши, дуслар. Olmaz менә без Әлмәттә ял да иттек, шәхесләр белән дә таныштык. Казанда бер кызыклы чаралар булдымы соң? Зөлфия, син бит инде беләсең, Казанда көн дә бәйрәм, көн дә туй. Ну, анысы шулай. Берәр файдалы вакыйга булдымы соң менә? Әлбәттә булды файдалы. Мәсәлән, мин сине кызыклы шәхес белән таныштыралам. Һәм кем инде ул? Ул инде дуслар, әйдәгез сүзен тизрәк Гөлназга бирик әле. Эфирдә Илһам Лайб сәхифәсе. Әйе, Илһам Лайб сәхифәсе. Ярый, карыйбыз. Biz ham motor bo'lish uchun har vaqt harakatda bo'lirga ham biy bilirga kerak. Bugun biz sizning bilan biyishlar bilan tanishamiz, ham biyirga öğrenişəcəkbiz. Onlar indi şөгыльләнә башлаганнар, biz sizin bilan әйдәк зәле баштан үзләре белән якыннанрак танышыйк. Энҗе Булатова Биектау районы кызы. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтын тәмамлаган. Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле биючесе, хореограф. Рөстәм Гыйльфанов, җырчы һәм биюче. Татар дәүләт гуманитар педагогика университетының музыка факультетын тәмамлаган. Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле артисты.
Татар моңы яшь башкаручылар конкурсы һәм Рәшид Вахапов исемендәге халыкара фестиваль лауреаты. Биюче һөнәрен сайлау ничегрәк килеп чыкты сезнең? Ничек биюче булып киттегез? Үземне белгәннән бирле биеп, кичкенә чакта әниергә концертлар куеп, шуннан мәктәпкә музыка мәктәбенә укырга киттем, тоже бию буенча. Шуннан мәктәпне бетергәнче биедек и аннан соң институт культурада биючегә укыдым. Шуннан бирле биебез дә биебез. Мин җырчы һөнәрен башта үзләштердем, кичкенә вакыттан җырлый идем. Ләкин минем шундый биергә теләгем бар иде, һәрхәлдә моңа укымасам да, Айдар күреп алды, мине чакыртыш ансамбльгә. Шул вакытта мин инде бии башладым. Инде безнең ансамбльдә профессионал биючеләр бар. Алар безне бик яхшы итеп кабул итеп алдылар да, биергә өйрәттеләр менә. Хәзер дә без һәр көнне үзебезнең үстидә эшләп, үзләштерәбез шушы биюне. Һәм профессионаллардан бер дә ким түгел дип уйлыйм мин. Әйтегез әле, биюче булу өчен сәләт кирәкме, әллә инде техник булу да җитәме? Биюче булу өчен минемчә сәләт кирәк. Чөнки бар шундый кешеләр, аларга мәсәлән, русча әйткәндә бию противопоказаны. Мәсәлән, аларның структуралары, аларның гәүдәләре биюгә ничек кенә теләкләре булса да ятмый. Бар шундый кешеләр, аларның менә гәүдәләре дә туры килә, аларның хәрәкәтләре дә тиз утып алалар. Шулай булгачлан, әлбәттә һәр эшкә дә инде ул һәр профессиягә дә сәләт кирәк. Инде сәләт ул 10% булса 90% тырышлык кирәк инде. Бию өлкәсендә бигрәк тә тырышлык кирәк, чөнки әгәр тик утырып кына инде биеп китеп булмый. Ул аның үзенең техникасы бар, үзенең алымнары бар, үзенең кагыйдәләре бар. Шулай булгачлан сәләт тә кирәк һәм иң күп тырышлык кирәк дип уйлыйм. Энҗе син шулай хореограф булып ташыйсың, менә бии башлар өчен, биергә өйрәнү өчен нинди сыйфатлар булырга тиеш кешедә? Беренчедән теләк кирәк, чөнки теләмичә син баланы ничәтсәң дә ул биемәячәк. Икенчедән кирәк характер, ихтыяр кеше булырга тиеш. Карап торганда менә мотор гына кебек балалар, бийләр, алар шундый рәхәт, җиңел, аларны өйрәтергә, аларга үзләренә өйрәнергә, анысы авыр. Бик зур теләк кирәк. Менә минем үземдә теләк тә бар, тырышлык та бар. Шуңа күрә бик нык биергә өйрәнәсем килә. Мин өйрәтерсез микән? Әлбәттә. Әйдәгез алайса киттек. Әйдәгез. Хәзер без сезгә татар халык биюеннән бер комбинация күрсәтәбез. Әйдәгез әле. Нәрсә өйрәнәсемне белергә тиешме? Аха. Мин калса мин моны бик тиз генә өйрәнмәм, бәлки инде җиңелрәк хәрәкәтләр бар. Җиңелрәк хәрәкәтләрдән иң җиңеле, иң кирәклесе ул борма. Без сезгә хәзер борма күрсәтәбез. Әйдәгез, ничек булай икән? Һәм менә бу җиңел дип атала. Әйдәгез, бераз җиңелрәк күнүдән башлыйк әле. Әйдә, акча башлыйк. Әйдә. Менә барып чыга. Менә килеп чыкты. Менә шулай без биергә өйрәндек, ә сез хәзер тапшыруны алга таба карагыз. Зөлфия, менә беләсеңме, менә бу илһамлы тукталыштан соң минем ничектер җырлыйсы килә башлады, сәхнәгә чыгасы килә башлады. Алмаз, андый мөмкинлек бар безгә. Моның өчен Әлмәт шәһәренә кире кайтырга кирәк. Чынлап. Әйе. Һәм нәрсә була инде? Менә аңлаганыңча, Әлмәттә безнең һәр хәбәрченең үзенең миссиясе булды. Далия безне монда ял итәргә өйрәтте. Наилә Әлмәт шәһәрендә яшәүчеләр белән таныштырды. Зөлфия? Зөлфия һәр вакыттагыча ял итеп күңелләшеп бирде. Ярый. Зөлфия, менә минем бит җырлыйсы килә дидем. Күңелләшергә түгел, минем җырларга өйрәнсен. Birdə bir şıma. Qara Күз birinci этно-мәдәни фестивалендә мин сине хәзер алып барам. Анда безнең заманча җырларда, гомумән халык җырлары яңа яңгырашта. Барабызмы? Әлбәттә, тизрәк алайса киләсе сюжетны карыйк, дуслар. Әйдәгез. Дуслар, сәлам. Әйткәнебезчә инде без бу атнада Әлмәт шәһәрендә. Ул бөтен республиканың гына түгел, ә бөтен Россиянең берничә көнгә этник мәдәният үзәгенә әверелде. Яңа яңгырашта халык җырлары һәм заманча сәнгать. Карыйсыгыз киләме? Алайса, Кара Күз фестиваленә минем белән.
Татарстанда беренче тапкыр шундый масштаблы зур музыкаль чара уза. Кара күз Әлмәт фест. Истәләгән музыкант, төркемнәр Әлмәт шәһәре буйлап берничә актив эшләүче сәхнә һәм мәйданчыклар. Мондый яңа музыкага безнең тыңлаучы әзерме? Нахар минем битмейкером сәхнәдән төшкәндә әйтә, бәлки без Радив синең белән электро фрик фолк уйныйбыздыр инде әйтте. Ул чөнки һәр Әле генә уйлап таптыгызмы әле? Без һәр чыгыштан соң нидер яңа термин таулап табабыз. Бер качан да пляжда уйнаганыбыз юк. Шәрә кешеләр өчен, шуңа күрә ул бик сәер безнең идея булган иде әлбәттә плавкада чыгарга, ләкин ничек тә бергә килмәде. Без һәм икенче идея иде без әлбәттә суга сикерергә. Ләкин ничек тә әйбәт, дүсән көндә мондый матур һавада төзүз күрдегез инде безнең гадәттә безнең концерттан соң менә болытлар килә. Нәрсәне аңлата икән бу? Без гадәттә яңгыр чыгарабыз без. Безнең музыка бик борынгы. Яңгыр булды. Сез бит кайнар. Кайнар, чөнки башта кайнар иде, димәк кеше сусый. Кеше су кирәк, шуңа кешегә иссе, шуңа күрә су кирәк. Шуңа җитдә мин канәгать. Бу әлбәттә безнең өчен сәер тәҗрибә, күп кеше гомумән мондый музыканы белми, ни кызганыч инде, ләкин менә болай башкача булмый инде. Кешегә барырга кирәк, кешегә күрсәтергә кирәк. Миңа бик сәер булды. Безне саклаучы кешеләр фотога төшерде. Нидер апалар инде. Ну, в общем, бер кайчан да белмәссең, кайдан сиңа шундый сәламләү кирәк инде. Вот шулай. Кемдер өчен мондый музыка әле яңалык булса, заманча татар җырларын бик яратып тыңлаучылар да бар. Усал белән киерү сәхнәдә кыздырган вакытта яшьләр Әлмәт пляжын тетрәтә. Сез хәзер Каракүз фестиваленең сәхнәсен кыздырдыгыз. Сездән соң кишенче чыгыш ясарга тиеш. Киләсе чыгыш ясаучы безнең дуслар. Илгиз дә миңа әйтте, сез хәзер кыздыргач, без ничек чыгыш ясарга тиеш. Алар да шундый фикердә. Да, ләкин без бит дуслар, безнең төрле музыка, шуңа күрә алар да бик тикә кыздырачаклар хәзер. Менә сез кыздырдыгыз дип әйтим инде тагын бер каян энергияне аласыз? Ул безнең иҗаты һәм тормыш һәм галәм дәрте. Татарстан башкаручылары белән генә шикләнмибез. Клиплары YouTube'да 57 миллион карау җыйган һәм беренче каналдагы кичке урганда чыгыш ясаган Айгел төркеме фестивальнең хедлайнерлары. Ну надо просто больше делать концертов в разных местах. Вот такие мероприятия — это прекрасная акция популяризации вот такой музыки, потому что случайные люди, которые в принципе не в контексте, не музыкальном, они могут что-то новое для себя зацепить и попасть в этот контекст и начать в нем развиваться. Бу Каракүз фестиваленнән әле беренче чыгарылыш кына булды. Шуның белән бетте дип уйласагыз, киләсе атнада очрашырбыз. Ялмас, ничек сиңа Әлмәт шәһәре? Зөлфия, беләсеңме, Әлмәт ул шундый матур, шундый текә шәһәр булып чыкты. Менә Зөлфия, Казан. Ничек син Казан сагындыңмы син? Әлбәттә, 2 генә көн булсам да, гомумән Казанның матур күренешләре, гомумән Казанның энергетикасы бик сагындырган, монда кайтып тизрәк эшлисе килә башлады. Гомумән Татарстанның һәрбер шәһәре дә үзенчәлекле текә шәһәрләр. Һәм инде безнең Татарстанда ял да итеп була, эшләп тә була шул вакытта. Тукта алмас, нәкъ безнең яшьләр тукталышы сыман бит ул. Шуннан да ничек инде ул? Менә без яшьләр тукталышында ял да итәбез, күңел дә ачабыз һәм файдалы мәгълүмат тә килә алабыз. Шуңа күрә безнең инде яшьләр тукталышын карарга онытмагыз. Атна саен сезнең белән Алмаз һәм Зөлфия киләсе очрашуларга кадәр.